Хәмер аркасында тулы бер гаиләбез җимерелде. Мин үзем тумышымда шул 30 Имән авылыннан. Шунда безнең йорт иде. Шунда яшәдек. 7 яшьтә мәктәп. Шунда яшәп үстек инде 7 яшькә хәтле. Каршыда мәктәп иде. Бусы алмагач, шул алмагач янында уйнап, алма ашап, шунда йөри идек бәләкәй вакытта. Мин әниләр кәминкегә безне алгач, без шул вакытта әни ызбаянып, әни шунда ичендә вафат булды. Үзеңнең туган әниң. Туган әни вафат булды. Әти мин больниста ятканда уже вафат булган иде. Гел бурным каны иде, мәктәптә начар булып, аннан шул больниска киттеләр. Шуннан соң Черемшан больнистасыннан соң Казанга алып киттеләр мине. Белокровие, апластическая анемия шире иде. Онкология. 4 ел дәвамында больниста яттым. Приемный әти-әниләр ярдәме буена исән-сау терелдем, сәламәт, сау сәламәт. Алар ярдәме белән. Бала чакта шул тиягычта әби тора иде, тияг урам, аскы урамда. Аларга чыга идек. Әбиләрдә телевизор бар иде. Җыйналышып утырып, шул телевизор бик сирәк әйбер иде. Телевизор карый идек. Әби әпәй пешерә иде, әпәй сала иде гел. Май белән тәмле итеп песоклар, әпәйгә песоклар ягып, шул тәмле итеп әпәй ашырга чыга идек. Бик авыр яшәдек инде, әти-әни тоже шул эчемлек аркасында вафат булдылар. Киләчәктә дә шулай эчемлек начарлыкка китергән үзем дә аңладым. Үземә сүз бирдем, андый эчемлекләр теге эчмәскә. Мәктәптә укып кайтканда, дәресләр бетеп, өйгә кайтканда кешеләр бәхетенә теге гаиләләре матур яшәгәннәренә сыкланып, теге үзебездә дә шулай шундый хәл булса ярар иде. Бүген әни әти айны булсалар ярар дип өметләнеп кайта идем мәктәптән дә. Андый эшләр бик сирәк була иде. Ашарга шул мәктәптән тупланып кайта инде. Өйдә ашау мәсьәләсе бик авыр иде. Авыл зиратында әти җирләнгән, әни, абый, әби, бабай искә төшәләр еш. Теге аннары зиратка килеп йөргәлибез, шулай киләбез. Карап, җирләрен итеп китәбез. Әни сагындырта бик. Хәзерге вакытта гел сагындырта, гел искә төшә ешрак. Әниләр безне алып кайткач, түбән кәминкәгә килгәннәр иде. Анда безне күрергә дип. Шунда әниләрне күрәлмәдек. Бәләкәй булгангамы, иртәнге як иде, йоклый идек. Юрган астыннан чыкмадык нигәдер. Хәзер шул үкенештә калды. Шул үземне гаепле хис итәм. Шунда әнине күрмәгәч бүтән күрәлмәдем. Авыр инде бик. Яшьтән үк әти-әнисез калып, туган әти-әни авыррак. Туган җир, туган кешең бер каннан үзебезгә бер-беребезгә тартыла инде. Тудырган, мине тапкан, үстергән, күп булдыра алганча. Барыбер әни. Ходай ярдәм иткәндер. Үземнең теләгем шул сабырлык, түземлек. Бернишләп булмый, ышаныч, бернишләп булмагач, үзеңне кулга алып, алга китергә дип тырыштым. Илгизнең васатка вакытларын хәтерлим. Бу вакытта мин мәктәптә укыйм, үзем дә бик бәләкәй идем. Аны алып киттеләр больниска. Казанга әниләр берникә барып бирделәр. Абыем да барды аның янына. Искә алуы авыр, бик тә авыр. Шул вакыттан бирле мин аларны, наверное, күрмәдем дә кебек инде. Больнистан чыкканнан соң да без алар белән 1-2 ел күрешмәгәнбездер инде. Аннары авылларына бер бардык. Аларны алгач, кәминкәгә установить иткәч аларны. Әни белән бер барган идек. Бик тә сагынайм. Икесен дә бик тә сагынайм. Мин тормышка чыктым, аннан соң Черемшәнгә күчеп килдем бит инде. Алар җәлиләр укырга бит инде әнигә, Сапатуга укырга керделәр. Шунда килеп күрешә идек, эшкә керәләр иде. Мин автомойкада эшлим ул вакытта. Алар мойкага керәләр иде миңа. Алар килеп йөри башладылар яныма. Искә төшерәбез, бөтен моментларны искә төшерәбез, яшьтәкләрне дә искә төшерәбез, бергә булганнарны, уйнаганнарны, шулай бергә торганнарны. Күп истәлекләр бар инде.
Yaxşısı da, naçarı da. Men ine koyup bilegen neyim yok, men koyup bilemem, men ine turmuş. Şolay yazgandır indi, şolay bulgandır. Men ine koyup bilemem birden men. Biz televizordan balalarını şolay körsete başlagach ikew qarap oturduk da şundan bize de bir yaxşılık işleýärik hökümetke bala alıp qarıýaly üstürip bolam eken diýip net planlaşdyrdyk da ikew 20-şenge bardyk. Anda izdi tapdyk Flora Mansurumna eken ol balalar bilen işleýçi. Şundan olar ýanyna kirgeç indi Flora Mansurumna rayonluklarda bar bittiydi. İlginç. Kazan Balinsi'nde Yırkıbı'da yataydı. Sarakta ettiler. İlgilerini işlerimiz bilen yine bargalagaç. Çirmişen Balinsi'nde kürgeligen idik. Bargon sayın kirdek indi anarga. Eybirler alıp kirdek. Saniyeni alıp gitti. Flora Mansur'una özü varıp ilgiz ne yapattılar. Ağır çirleykenin beldik şundan 50'ye 50 dediler. Biz şimdi bir oylagaç, bizden rayon mağayların neyde kaldırmıyoruz deyip alıp kattılar. İlgilerine indi alıp kattık da biz onu düşündürgeç kuruttuk. Biz ta Berlin'de oğlum kerekiydi. Kuruttuk. Sürekler yine iyiydi. Kaburgalar neçik tırpayıp duraydı bilmeyim. Şundan ilçe yıl girdik. İlgizinin 18 yaşına kadar Çirmişen Balinsi bilen Kazanlı 21'de tuktamadık. Bu ilgiz tırıştı indi ol. Kireçti ol, kireçti. Tırıştı ol. Ne ol meditsina gaydirek karşırak bardı. Hele şulda erdem etkendir. Anaga kıyaşta yerege yaramıydı, kıyınlığa yaramıydı, ağır işlerge yaramıydı, küterege timboli yaramıydı. Şunun işlerin ağlarını birsinde paştı sanga sana pulukmadı. Men üzüm bilem deyip Alakay şolaytın bik tırıştı. O kadarlar tırıştılar. İlgiler de bik nitten ne kadar matoraydı, tadardı. Tugan tumaçalarından ayrılmadılar. Eliler iyisen vakit tadakilere varıp kattık. Şolay awulga her vakit kaçtan saýyn özüme kaçkan keby kaçam. Her vakit etýeni karşala. Tin bolsa da, kin bolsa da mat şunday matur tawunlar bilen her vakit karşalalar. Oğlum şolay diýip, oğlum diýip, niýetýeni diýip deşip şunda yer gelip kaýtabys. Tugan ýert kebeginde hazır gelip kaýtgaç ýeleşip bütün närseni mында öýrendik. İşke bütün närseni kişi bulduk bu ýerde mene etýenilerge, obylarga aşanyp, kişi bulup işlerge öýrenip işlep ýeribiz ha işke. Abylar bilen birge şol peşenlerge ýerip, peşenler şop, nizip, şop, maşynada ýetdirge eretip, onları şol zorak teknika oturup zor teknikalarga abylar bilen birge ýerip, öýrenip, şunda teknika, sельхозтехника şap, şol sельхозтехника okurga kirege buldum. Anilerge bek rahmetlimin. Bizni kişi etken için Avrupa'da da nitmediler. Karşı gelmediler, ağır söz etmediler. Şolay öz bağları köpek kabul edip bizni karşı aldılar. Hatılarını alan yoksun ulan yanan Minzime hamanda Ezilir yaradan Kayıtildi koyt canım Gaza bulama yuka Yanırma kibirme Tüzer hali yok başka Tugan äni jırlıydı. Şunlarga karap, äni jırlagan karap, ýaşjakda hazır özüm jırlarga şolay dowam etdirge boldum jırlap. Hatırlaýym, äni baskyçka basyp jırlıydı, şo äti jırlarga koşgaç, şunda karap tyňlap turaýdy biz bereki wagtda. İlgizini aýbat kabul etdik.
Ул вакытта мин колхозда эшләдем, сварщик булып. Алар безгә булышырга, командировка килделәр. Лилия ул вакытта гаражда ашарга пешерә трактористларга. Шуннан танышып киттеләр. Onlar безне таныштырдылар. Әйбәт кеше. Любой вакыт чакырсаң, кайта итәләр. Печән йөргә дисәң дә кайта, утын ярырга дисәң дә кайта итәләр. Алланың рәхмәте яусын. Шулай бергә яшәсәк, җиңеп чыгарбыз дибез инде без бу авырлыкларны. Илгиз үзебезне күптән белгәч, бергә эшләгәч, техника ягыннан да яхшы малай, тыңлау ягыннан да. Без Илгиз белән таныштык. Мин нидә икенче курска нитә идем, күчә идем. Шул вакытта җәйкене мин подработкага чыктым. Нидә колхоз ниләренә ашарга пешерергә, кешеләргә инде. Шунда подработкага чыкканым, шунда таныштык без аның белән. Шуннан сөйләшеп киттек. Шулай инде күрешә башладык. Шуннан йөрергә тотындык. Аннан соң инде озакта булмады. Ул миңа тәкъдим ясап, мин анарга кияүгә чыктым. Шуннан тотынды инде безнең тормыш. Аллага шөкер, 8 ел, 2 кызыбыз бар. Әйбәт кеше, әйбәт ир, яхшы әти. Бөтенебез өчен утка суга керә инде. Шундый поддерживать итә авыр чакларда. Бөтен проблемаларны бергә решать итәбез. Шулай, анда теге ташлап калдыра торган кеше түгел андай. Җитеш тормышта яшибез. Аллага шөкер. Өйләнешкәч минем әниләрдә тордык, авылда, Иске Үтәмештә. Оннан соң безнең бит инде туй булды июньдә. И декабрьнең 31-дә безгә бу өйне бирделәр. И без шул 31 көнне без монда күчтек. Сынаулар анда гына белән битеп кенә бетмәде. Бәләкәй кызыбызның ни ишетмәвен белдек инде. Аннары шул обследованиеларга бардык, күренергә, йөрергә, казаннарга, чаллы, әттә Мәскәүләргә барып операциялар ясатып, уңышка алга киттек булды инде. Алар өчен сау өметле булсын дип, барсы өчен дә тырышам. Гаилә нык булырга тиеш, исән сау сәламәт булырга тиеш. Гаилә минем өчен һәр вакыт беренче урында.